Алдағы кытлау сәлемебез Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллана. Бүген 17 март көнне үзенең 25 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр егет Сафаров Азат Ирфан улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Галия Наримановна, әтисе Ирфан Дәүләтшевич, апасы Эльнара, җизнәсе Рамис, племянницалары Ләйлә, Дина, әбисе Тәнзилә Бахитовна, бабасы Нариман Исхакович барча туганнарда кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 25 ел элек гаиләдә көтеп алынган икенче балабыз булып, нәсел дәвамчыбыз улыбыз туды. Сөйкемле балабызга яратып Азат дип исем бирдек. Әтисенең горурлыгы җирләргә сыймады. Шуңа да бала чактан ук аны үзе белән ияртеп, чын ир-ат итәргә тырышты. Тырышлыгы әйтергә кирәк, бушка узмады. Балабыз йөзебезне кызартмыйча мәктәпне уңышлы килеш тәмамлады. Аннары Иске Кулатка механика технология техникумында белем алды. Үсеп җиткән балабызны сизмәдек тә шул чак хәрби хезмәтен үтәргә вакыты җитте. Намуслы килеш илебез алдында булган хәрби бурычын ул Тольятти шәһәрендә үтәп кайтты. Тик тормас балабыз кайтуынча Мәскәүгә эшкә китте. Бүген дә ул вакытыда эшләп йөреп, үз алдына көн күрә дияргә кирәк. Аның исеме җисеменә туры килде. Дөрестән дә ул актив, азатлык яратучы бала булды. Бер урында тик тора алмый торган тере көмешебез ул безнең. Туганнарын, әби-бабасын хөрмәт итеп, кадерләп яшәп килә. Ә инде дусларына кайтсак, аның янәшәсендә һәр вакыт бихисап дус егетләре. Дөрес, ул барысы белән дә уртак тел таба ала. Һәр вакыт һәммәсенә дә ярдәм кулы сузарга хәзер булып тора. Иң зур мавыгуы аның техника булды. Машиналарны яратып, аларны тере килеш күреп, ихлас күңелдән эшен сөеп башкара. Апасы белән алар кечкенәдән үк бердәм бергә үстеләр. Шуңа да үсеп җиткәч тә якын дуслар булып, гел бер-берсенә ярдәм итеп яшиләр. Хәзер инде ул племянницаларында үлеп ярата. Килгән саен аларны күрергә ашкынып бара. Гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Без аның холкына сыкланабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә матур яшәве өчен рәхмәт әйтәбез. Бел, без синең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмибез балабыз. Дугаларыбызда сиңа бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Эшеңдә җиңеллек булсын. Начар кешеләрдән Хак Тәгалә үзе араласын. Һәр вакыт без синең янәшәңдә булып, бар яклап та хәлебездән килгәнчә ярдәм итәчәкбез. Әлеге авыр дөньяда дусларны да балам сайлап кабул ит. Янәшәңдә ышанычлы чын дуслар гына калсын. Куйган бар хыял максатларыңа да ирешергә насыплар булсын. Якыныбыз, бүген туган көнең, без телибез, ихлас күңелдән, ни бар борчу болытлары китсен синең башыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән энебез. Чын йөрәктән сиңа якыныбыз, бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең йөзең ачык, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган кардәшләрең сине белчә Азат бик нык ярата. Рөхсәт итсин, бәйрәм белән кытлап, җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә, булыр бездән улым бүләкләр. Кадерле Азат, әти-әниегез һәм барча туганнарыгыз йоллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз. Бәйрәмегез көнендә кәефегез күтәренке булсын. Алдагы җыр аны күтәрергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Күні дә телибез без теләкләренең изгесен. Кайгы хәсрәт каралмасын күңелеңнең көзгесен. Туган көндә елда шулай бергә күрешигәләр. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәригәләр. Туган көндә елда шулай бергә күрешигәләр.
күршеләрне